olsan dünya rahat bir qarısın ağırlıqlarına göre Xudoy bire sabırlık ağırlıqlarına göre Xudoy bire sabırlık Xudoy birsin sabırlık Qozonda saat 9. В эфире радиопрограмма «Болгар радиоса», зарегистрированная Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Радиослушателям от 12 лет. Топшыру уникештен өлкөнрәкләр өчен. Сәхнәдәш, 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 айгыр белән сәхнәдәш, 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 айгыр белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Дүшәмбе киче 17 ноябрь бүген Болгар радиосы студиясендә Айгөл Хәйруллина үзе генә түгел, һәр вакыттагыча әйдәгез күңелле матур итеп дүшәмбе кичен бергә үткәрик дип сезне радио дулкыннар янына әлбәттә якынрак дәшәбез һәм Болгар радиосының сәхнәдәш тапшыруын яратып тыңлаучылар безнең килгән кунакларыбызга һәр чакта да илтифат күрсәтеп үзләренең матур сүзләрен, матур фикерләрен ишеттерәләр. Ә килгән җырчыларыбыз исә үзләренең матур җырларын, матур фикерләрен бүләк итәләр. Бүген студиябызда кунакта бик матур пар. Хөрмәт итәм әлеге парны җырчылар буларак та, кеше буларак та сәхнәдә үз-үзләрен тотышлары шулай ук күңелгә якын. Эльмира Гыйльфанова, Рафил Җәләлиев. Исәнмесез, матуркайлар? Хәерле кич. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле радио тыңлаучылар, сәхнәдәш тапшыруының тугры тамашачыларын сәламлыйбыз, хәерле кич дип. Исәнмесез. Бик шатбыз сезне әлбәттә инде Болгар радиосы студиясендә күрергә. Һәм менә минем игътибар иткәнем бар, никадәр җырчылар килә безгә студиябызга, менә джингл барганда, бу инде Айгөл белән сәхнәдәш дигән башында җыр барганда, һәркем үзенчә менә киеп утыра. Һәм күбесе миңа бер балачактагы бер уенчыкны хәтерләтә. Яшьлек инде уенчык ул. Машинада име? Теге булай итеп. Юкмы? Менә ничәнче замана баласы күренеп тора инде. Мен ничәнче елгы дип сорап әйтеп тормыйм. Рафил, синең нинди уенчык искә төшә? Белмим, минем бу очракта теге Минем уенчыкларым юк иде. Мин шул чаклы уенчыкларга бай идем дип әйтә алмыйм. Ну, нишләптер минем теге менә неваляшка диләр бит инде, авып китми торган, төреп китми торган, нишләптер менә шундый уенчык күз алдына килде хәзерге мизгелләрдә менә шулай. Юк, менә теге машинага. Неваляшка. Менә булай итеп. Та-та-там. Элек машинада менә шундый силкенеп тора торган эт кебек. Шундый уенчык бар иде, машинага куялар, ягъни көлмәләр йөргәндә. Менә шулай силкенәдер. Миңа неваляшка, ни өчендер неваляшка күз алдыма килә. Уенчыклар турында әйткәндә, әлбәттә инде Хәят турында да сорыйм, яраткан уенчыклары бармы? Бүгенге көн замана балалары нинди уенчыклар белән уйныйлар, алар әйтегез әле. Безнең уенчыклар хәзер бик үзенчәлекле. Хәят уйный стаканчыклар белән, пакетлар тизеп куя ул, пакетларга ниндидер теге һәр пакетка ниндидер нәрсәдер тыгып куя ул, аяк киемнәр белән, кремнар белән уйный ул. Дөресен әйтергә кирәк, Хәятның уенчыклары үзгәрүчән, чөнки менә кыз бала бит инде, югыйсә курчак белән генә уйнарга тиеш кебек шикелле, ләкин аның булды шундый бер чоры, ул машиналар белән генә уйнады, гомумән курчакларга якында килмәде. Шундый период булды, безнең үй тулды машина белән, мин рәхәтләндем уйнап, чөнки балачакта уйнап туймаган машиналарым белән рәхәтләнеп уйнадым, Хәят өчен дип аладыр инде, үзем дә уйный идем, шунлыктан бик яхшы чор булды ул, минем өчен дә, Хәят өчен дә. Җайлап кына әйткәнемчә, үзгәрә, менә хәзер инде курчакларга якынлаша башлады. Менә балалар бакчасына киткәннән соң, ул хәзер балалар бакчасында тәрбияченең образын кайткач үзенә куеп, уенчыклары белән алар кебек сөйләшә. Йокла инде. Әле ул тавышын шулай үзгәртә, теге интонациясын үзгәртә. Тәрбияче апа булып сөйләшә. Йокла инде дип, аны теге тыңлап тору шундый гаҗәеп. Менә балаларның үсеш чорын без күзәтәбез бит, балаларның үсеш чоры. Һәм шул ук вакытта менә без тамашачылар, артистларның да шулай ук үсеш чорын күзәтәбез. Кайчандыр ул студент була, студент чакта беренче адымнарын зур сәхнәгә
студент булганчы ук ясаган беренче адымнарында хәтта хәтерли кайбер тамашачылар. Аннан соң инде чын иҗатчы, чын җырчы булып формулаша башлый. Һәм менә шундый үсеш этапларын шулай ук сез үзегездә менә күзәтәсезме һәм менә шул чорларны үздек менә шундый моментлар булды. Һәм менә монсын үтәргә кирәк, әле монсы бар алда дип сез битне барыбер аз гына күз аллыйсыз, әйме? Һәр артистның аның ниндидер үткән этаплары бар, әйме? Сез хәзер менә шуларны карыйсызмы, барлыйсызмы? Айгөл, дөресен әйтергә кирәк, менә әле син әйткән мизгелдә генә мин бу хакта уйландым. Менә ниндидер үткән чорлар турында алай уйланганым юк иде шәхсән үземнең. Ничектер без менә хәзер шундый заманда яшибез, белмим, ул һәр заманда да бу яшендә булган кеше дә шулай уйлады микән, мәсәлән, миңа 34 яшь име, ул яшендә булган кешеләр дә шулай уйлады микән? Без барыбер ничектер бүгенге көн беләнрәк яшибез. Менә алдагысы Аллаһ Тәгалә кулында, шулай бит, име, үткәнне уйларга ничектер вакыт юк безнең, ничектер нәтиҗә ясарга. Гел куабыз, гел чабабыз, гел барабыз. Менә син әйткәннән соң гына күз алдымда кайбер мизгелләр узды. Карашыннан да безнең бит мондый шырларда булды, без булай да булдык, булай да эшләдек. Шул ук менә беренче концертлар куйганнар күз алдынан узып китте. Без моннан ничә ел элек беренче концертны Казан шәһәрендә куйдык бит инде дигән уйлар да менә баштан узды. Ничектер уйларга. Алайса хәзер мин монда сез нинди этапта хәзер дип соравым урынсыз була, мәгънәсез буламы инде? Шулайдыр, чөнки алдагысын белеп булмый бит. Без алда нәрсә көтәсен белмибез, ләкин барыбер да эш тукталмый, иҗат тукталмый, без аннан туктарга уйламыйбыз. Онытма сезнең. Иң мөһиме, һәр этап, һәр чор безнең бергә ничектер ул менә теге иң мөһим чорлар, ниндидер мөһим чаралар, менә без бергә үтеп барабыз икән аны. Без кавышканнан соң дип сөйләшик инде. Иң мөһим теге күңелдә калган, шын мәгънәсендә менә бу. Кавышканнан соң булган чаралар турында әйтәм инде. Ул инде барыбер да теге без кавышканчага булган чор, ул менә шул син әйткән теге балачак чоры дип әйтергә кирәк инде. Студент чорлар, ул беренче адымнар гына, менә шын итеп без инде шул кавышканнан соң бергәләп иҗат итә башладык. Иҗатның шын иҗат чоры менә шул бергә кавышканнан соң башланды дип әйтү дөрес була торгандыр. Юк, хәзер менә Илмира әйтте дә, мин уйлап куям, ничек аерым-шаярым булырга мөмкин соң әле ул. Аннан соң тагын бер уй килде башыма. Әле бит була, ул хатын-кызның бит әле сәхнәдән бераз гына тукталып торган моментлары була, декрет чорлары, әйме. Ләкин шул вакытта да Рафил үзең генә чыктыңмы концертлар белән? Менә шундый моментларда Ирод үзе генә аерым гына сольный концертлар белән чыга. Кайбер гаиләлек яшь шул иҗатчыларда дип әйтик. Без инде концертлар белән аның шаклы теге актив рәвештә шөгыльләнүче артистлар түгел әлегә, ләкин бу юнәлештә эшлибез дип әйтергә кирәк. Менә Илмира декрет ялы чорында безнең концертлар юк иде. Без инде планлаштырмадык та, инде шушы мотор процесска килеп кергәннән соң, мотор чорга килеп кергәннән соң, ләкин мин бит инде барыбер да менә бу мәҗлесләр өлкәсендә эшләвемне дәвам иттем. Ул тукталмады. Ул барды, Илмирасыз гына барды, ләкин барыбер да тамашачылар тарафыннан сорау күп булды. Илмира кайчан чыга? Илмираны кайчан күрә алачакбыз дигән сораулар күп булды. Ну сиңа җайсыз иде инде, әйме? Юк дип утыра алмыйм инде хәзер. Син миңа шулай дип әйтәйдең. Ул чыннан да менә Синнән башка бик кыен дип әйтәйде. Ул бер-берең белән эшләп күнекәч, без бит инде менә дуэт буларак та күп кенә җырларны иҗат иттек. Хәзер дөресен әйтәм, сәхнәдә үземә генә басып торырга берникадәр дискомфорт. Янәшәдә Илмира булмагач, чыннан да менә кемдер әйтә миңа дуэт җырларга кыен ди, менә бер артист әйтә, мин дуэт җырлый алмыйм башка кеше белән ди, бүлешә алмыйм сәхнәне ди. Минем чиракта менә хәзер менә янәшәдә Илмира булмаганда үзем генә теге сольный җырлаганда миңа кыен. Алып баручы буларак мин дуэт эшли алмыйм. Алып баручы буларак мин солист, менә җырчы буларак миңа Илмира белән комфортлырак хәзер. Шул кадәр ышанычлы, әйме, менә янәшәңдә Илмира торганда, син барыбер теге трек бар янымда, мин тартып бетерә алмасам, ул алып китә дигән шундый ышаныч бар. Ышаныч та бар. Аннары сәхнәдә тагын бер кешенең булуы, ул бит сәхнәдә яшисең. Сәхнәдә үзеңә генә менә өйдә үзең генә калгач, кем белән сөйләшергә белмисең, нәрсә эшләргә белмисең. Син теге үзең генә яшәп ияләнмәгәч, шуңа күрә икебез яшәп ияләнгәч дип әйтәсең килә. Ул сәхнәдә дә, анда сәхнәдә дә бит яшәү процессы бар. Анда да нәрсәдер күз кысып куясың, нәрсәдер күз белән, мимика белән нәрсәдер әйтеп куясың, аңлатып куясың. Без бер-беребезне шулай аңлашабыз сәхнәдә. Бу менә шуның белән комфортлы, шуның белән рәхәт. Инде безнең тыңлаучыларыбыз кушылалар безгә Болгар радионыкта
ком сайты аша һәм шулай инде ВКонтакте төркемендә карыйлар, үзләренең реакцияларын җибәрәләр. Шулар дуслар, WhatsApp-ка яза аласыз 891-78-555-91-5. WhatsApp-ка язсагыз иплерәк, чөнки мин WhatsApp-тан карап барам килгән хәбәрләрне, сорауларны. Шуңа күрә мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. WhatsApp-ка языгыз әле, мөмкин булса. Хәерле кич барыгызга да дип менә Гөлфия Шакирова язып куйган. Исәнмесез. Һәм инде калганнарын мин көтеп калам WhatsApp аша. Әлегә исә, әлбәттә инде сез буш кул килмәдегез. Мин беләм, күчтәнәчләр алып килдегез, яңа җырлар алып килдегез. Һәрдаим Болгар радиосы киңлекләре аша әлеге яңа җырларны ишетеп торсак та, бүген менә сезнең энергетиканы тоеп ишеттерәсе килә. Яхшы. Әлбәттә инде без алып килдек яңа җырлар гына түгел, бүгенге көндә тамашачылар бик яратып тыңлаган җырларны да. Шуңа күрә без аларның һәрберсен дә игълан итеп барабыз. Менә соңгы араларда инде тамашачылар да бик яраталар һәм сорыйлар һәрбер мәҗлестә без үзебезнең чыгышыбызны шушы җыр белән башларга тырышабыз. Алла бирса, безнең инде менә бу җырыбыз милли премиягә да лаек булыр дигән өмет бар быел. Алла бирса, шуңа өметләнеп торабыз инде. Шушы җырны башкарасы килә. Харисага Мустафин сүзләренә Рөстәм Хәсәнов иҗат иткән Син дип яшим. Рәхмәт итегез. Шуны көтәм зарыгып, яратудан нурлары сибеп кенә торганы күз карашларыңны сагынып. Сине күрергә дип ашыгамын, җилләр уйный чәчен таратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Сине күрергә дип ашыгамын, җилләр уйный чәчен таратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Эзләмим дә юктыр синең кебек, ярты сүздән мине аңлаган. Күзләр генә тия күрмәсен дип, сиздермичә үзем сыкланам. Сине күрергә дип ашыгамын, җилләр уйный чәчен таратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Синең белән шиксез бәхетле мин, елларыбыз барсын үреле. Узыйк әле тормыш юлларыннан, без икебез бергә бер булып. Сине күрергә дип ашыгамын, җилләр уйный чәчен таратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Сине күрергә дип ашыгамын, җилләр уйный чәчен таратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Еллар арты еллар үтсәләр дә, туймам мәңге сине яратып. Туймам мәңге сине яратып.
Бик зур рәхмәт. Эльмира Гыйльфанова, Рафил Җәләлиев, студиябезнең кунаклары. Рәхмәтегез инде урыннарыгызга һәм хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, тапшырыбыз турыдан-туры эфирда барып бик күп хәбәрләр килә. Беләсезме, сез әлеге җырны башкарганда мин сезгә карадым да һәм ниндидер менә совет фильмы искә төште. Беләсезме ни өчен? Беренчедән, Рафилнең свитеры бик матур. Кирип карагыз әле онлайн, бик матур. Беләсезме, юкка түгел, чөнки бүген матур итеп кар ява, бәлки шуңа да туры китер. Атмосфера. Һәм ниндидер менә сихри атмосфера барлыкка килә, нәкъ менә шушы яңа ел орнаментлары, яңа ел рухы килә башлый. Шунлап та менә минем өчен шулай. Һәм аның өчен генә дә түгел. Менә игътибар иткәнегез бармы? Совет фильмнарында, шул чор фильмнарында аларда эчкерсезлек, ихласлылык бар. Әле ул фильмнарда ниндидер менә җылылык, шундый менә аңлатып бирә алмаслык шундый эмоцияләр анда ул фильмнарда. Һәм менә хәзер җырны башкарганда, нәкъ менә шул фильмнан ниндидер бер фильмнан үзе күз алдыма килде. Ул беләсеңме, Айгөл, мин шәхсән үзем дә шулай уйлыйм. Ул менә совет фильмнары ул чынында күңелгә якын, анда бер төрле гадәтилек, гадилек, аларда ясалмалык юк. Ул белмим, ул актерлык составыннан да тора микән име. Аннан соң менә син әйттең, шул атмосферага күчерде дип, ул музыкада бу очракта әлбәттә юнәлеш бирә. Мәсәлән, безнең бер җырыбыз бар, Йолдызлы сөюем дигән. Ай, бик яратам. Мин сүз уңайыннан иң яраткан җырларымның берсе сезнең репертуарда. Бәлки башка җырларыгызны да яратам инде сүздә, ләкин иң өстенлек биргәнме шул. Менә шушы җырда анда ике куплеттан соң проигрыш бар, труба дигән инструмент белән уйналган. Менә шул инструмент уйный башлагач, мин беләсезме нинди картинка күрәм? Менә совет фильмы китеп бара пароход һәм причалда шушы пароходны озатып калучылар кул булгап. Менә шушы картина күз алдына килә дә баса, белмим нишләптер. Менә бердә Титаник күз алдына килеп басмый бит әле. Юк, менә нәкъ менә шушы теге элеккеге фуражкалар, шундый сызыклы шакмаклы күлмәк, җәйге атмосфера, кояш байып килә, пароход китеп бара. Кышкыртып, пароход китә һәм кул булгыйлар. Менә миндә шул. Мин кино караган кебек тыңлап утырам. Менә шул җырның менә шул өлешен тыңлаганда, шәхсән мин үзем шундый хисләр кичерәм һәм менә йөгерә, бөтен тән буенча мөрәшкәләр йөгерә. Хәзер менә әлеге җырның шул моментын тыңлыйсы килә инде. Ай, кызыктыра да беләсең инде, Рафил. Безнең тыңлаучыларыбыздан килгән матур хәбәрләр, бигрәк матур парлар дип яза Мөршидә Фасхетдинова исемле тыңлаучыбыз. Әсияр Галиева яза, Субханалла, күзләр тимәсен, үзегезгә матур кайлар, бәхетле булыгыз, тигезлектә, саулыкта яшәгез. Гөлсинә Файзова шулай лайк куйган, бигрәк матур парлар. Сәлим Саттаров шулай үзенең матур фикерен язып җибәргән һәм шулай инде 89178 555 91 номерына дуслар, әңгәмә барышында үзегезнең шулай сорауларыгыз булса, фикерләрегез, теләкләрегез булса яза аласыз. Без инде менә җыр башкарганчы Болгар радиосы милли музыкаль премиясы турында сүз кузгаттык һәм чынлап та Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы якынлаша. Менә санаулы гына атналар калып бара. Декабрьдә Алла бирсә, әзерлек тулы кешене. Инде сез хәзер серне бераз чиштегез, менә бу җырыгызның чыгачагын. Әзерлек сездә ни дәрәҗәдә? Әзерлек ул бара инде. Теге Ул кичә бүген генә башламый инде, ул еллар дәвамында бара. Ул еллар дәврендә бара. Анда бит инде җырлар менә сайлана тамашачылар тарафыннан. Мин инде әйткәнемчә, сез әйткәнчә дә берникадәр серне чиштем. Ләкин теге серне чиштем дип әйтәм дә, ул сер түгелдер, чөнки менә шуннан да соңгы менә бу ахыргы 1 еллык, ел ярымлыкта бу җыр инде безнең башка җырларга караганда ул шуннан да өстенрәк чыкты. Тамашачылар бик яраттылар. Һәм инде без ныклап әзерләнәбез бу җырны тагы да бер төрле әһәң белән, җылылык белән тамашачыларга тәкъдим итәргә Алла бирсә. Шуннан да инде монда менә Болгар радиосы, Татарстан Яңа Гасыр каналы шушы ширкәттә зур көч алып бара. Без инде барыбер да ул команда белән дә элемтәдә торабыз, алар белән дә фикерләшәбез. Кайчан безнең чыгышыбыз, ничегрәк чыгышыбыз була дип. Менә Ират
шул яктан әзерләнә инде Әйе. ул кайчан икән. Аның үзе Аллаһы бөтенләй башка, Әйе, әйе, ул Эльвира? техник яттан. Менә мин әле бер көнне генә әйтәм, чәч ясатырга кирәк, язылырга кирәк. Ничәдә? Мин ул вакытта әйтәм, хәзер ничәдә язылырга икән? Рафилдан ул вакытта сорыйм, әйтәм, ничәдә безнең репетиция? Ул әйтә, мин белмим, белешергә кирәк ди. Мен әйтәм, белеш тизрәк, миңа чәчкә язылырга кирәк. Аннан соң уйлый башлыйм, так, ниндирәк күлмәкләрне, нинди образны сайларбыз икән? Монсы килешер микән? Юк, мондый күлмәк белән чыга алмыйм мин дим. Мен әйтәм, миңа ул күлмәк белән җайлырак иттереп чыга торган күлмәк, узыр белән җайлырак итеп чыга торган күлмәк кирәк дип, менә андый нюанслары да бар бит аның, хатын кыз уйлый улай берне. Ни олай дигәч мин дә уйлыйм инде. Уйлый. Мин бөтенләй башка моментлар. Менә Әйе. шуннан барлыкка килә гармония, чөнки берең бер ягын кайгырта, икенчесе икенче ягын кайгырта. Сүз дә юк, Болгар радиосы Милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы ул һәр чакта да оешкан рәвештә була. Әйе. Монда борчылыр урын юк, монда хәтта сәхнә артында артистлар бары тик күлмәген бөгәрләмәгән булса ярар иде дип кенә. Бу дулкынлану. Әйе, шундый уйда хәтта йөгермәскә тиеш, чөнки һәр нәрсә югары дәрәҗәдә, әйтик, шул ук техника, шул ук оештыручылар составы, орта сәхнәдә анда кырмыска оясы кебек һәркем үз эшен белеп башкарып йөриләр анда. Сәхнә арты иң кызыгы инде, әйме? Әйе. Йылдан ел матурая, Йылдан ел матурая. остара, бик матур Шуннан да. концерт. Йылдан ел дигәндән ничәнче булачак инде монысы, Алла бирсә? Әйе, без менә шуннан чыгып әйтәбез, монсы инде 3нче ел рәттән булачак. Була инде ул безнең 4нче премия. Без беренчесен 2017 елда алган идек. Инде менә ахыргы 3 еллыкта, mesela 3нчесе булачак. Елдан ел матурая дип әйтәбез, чыннан да, чөнки үзебез күрәбез, менә елдан ел ул чыннан да камилләшә, киңәя, ул югарырак баскычка үрмәли. Һәм чыннан да башка проектларга караганда бер баш өстен дип әйтергә кирәк. Менә мондый премиялар турында сүз барганда инде. Монда тамашачының да зур ролен атап үтәргә кирәк, чөнки беренчедән тамашачылар тавыш биргән җырлар, Әйе. үзләре сайлап алган җырлар сәхнәдә һәм залдагы тамашачы. Алар шул ук сезнең өчен дип, сезнең Әйе. җырларыгыз өчен дип тавыш биргән тамашачы килә. Һәм менә залның энергетикасы. Билгеле концертларда сез инде чыгып бер җыр гына башкарганда тоймаска мөмкинсез. Шулай да сизеләме ул менә энергетика бармы элемтә тамашачы белән сезнең арада? Бар, Айгөл, ул бер җыр эчендә дә аны туеп алып була. Ул шул ук менә исемне яңгыратуга, җырның исемен яңгыратуга, җырның менә шушы аранжировкасының беренче ноталары уйный башлауга, халык үзе яраткан, үзе ишетәсе килгән җырны танып алу белән ул ирексездәндер дип әйтәм мин аны, алкышлар башлана. Ирексездән, әлбәттә инде артистның җырлавын да күрмәгән, менә беренче ноталар китте, без әле сәхнәгә чыгып кына киләбез, башлана Алар алкышлар. көтеп торалар. Әйе. Ансы бигрәк тә рәхәт. Ансы бигрәк тә рәхәт, инде җыр башкарылып, без баш игән вакытта ансы инде тагын башка төрле алкышлар була. Менә шушы алкышлар барысы бергә кушылып, шушы энергетика ниндидер бер төрле әйтеп бетерә алмый торган шундый бер дулкынга әверелеп килә безгә. Әле кайткач та бит тамашачылар тарафыннан сообщениялар да килә. Әйе. Хатлар килә, ул Әйе. социаль челтәрләрдә язалар, ул билгелиләр, видеолар, фотолар җибәрәләр, бездә булдык, бездә карадык, бездә күрдек дип. Монсы инде тагын менә Әле аннан соң Татарстан Яңа гасыр телеканалында Яңа ел бәйрәмнәрен Күрсәтәләр, вакытында күрсәткәндә, анда әле үзенә күрә бер ниндидер бер дулкынлану Әйе, булып ала әйе. тагын тамашачы арасында һәм шулай гына җырчылар арасында да. Рәхмәт, чынлап та без куанабыз, Болгар радиосы белән менә шундый үзара хезмәттәшлек, иҗади хезмәттәшлек, дуслык күп еллар дәвам итсен һәм әлбәттә инде сезнең җырларыгыз Болгар радиосыннан яңгыраганда безнең тыңлаучыларыбыз бик яратып үзләренең фикерләрен шулай ук язып җибәрәләр. Менә әлдә фикерләр күп килә. Мин аларны барлый торганда тагын бер җырыгызны бүләк итик әле дим. Яхшы, менә алдагы җырга килгәндә, әйдәгез, менә әңгәмәнең башында әйтеп киткән идең, Айгөл, минем бүгенге образыма карата Әйе. фикеремне шулай битиме. Әле без менә монда килгәндә, ул белмим, Казанның башка төбәк теге Төньягындарак. Рак микән инде Татарстанның башка районнарында ничек икән, без менә килгәндә шундый матур итеп кар ява. Тыныч кына, шундый рәхәт. Шуннан мин уйлап килдем, мин әйтәм, мин бу образны юкка гына сөйләмәгәнмен, димәк, шушы атмосфераны тудыра алачакмын. Һәм менә җыр белән дә тудырыйк әле без аны. Җыр әлбәттә мәхәббәт турында, ләкин шулай да бу җырның исеме Карлар яватын гына дип атала. Без инде репертуарыбызны ретро җырлар белән байытып киләбез. Безгә ул бик ошый, тамашачылар да аны ярата. Күңелгә салынган, күңелдә яшәгән җырларны тагын да бер төрле яңа сулыш белән тәкъдим иткәч, тамашачы гел башка төрле рәхәт итеп кабул итә һәм безгә аны җырларга
аңларга да рәхәт. Бу җырны башкарыйк. Бергәләп, рәхәтләнеп кушылып җырлашып утырабыз. Карлар яваттан гына. Бергәләп җырлыйбыз. Киттек әйдә. Тәрәзәләргә карагыз әле. Бәлки сездә дә кар явадыр. Аппак карлар тагын җиргә яудылар. Сиңа булган сәламемне кабат сиңа илтмиләр. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Аппак карлар кайыннарыны акка чырнап алдылар. Йөрәгемне ятма турлар урап ала алмыйлар. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Тынды, юллар тынды, минем күңелем силе-силе. Сөю көчле давыл икән, шырлап сөйсәң сиздерә. Сөюемнең давылында армый ышылсаң гына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Сөюемнең давылында армый ышылсаң гына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Җырлыйбыз бергәләп. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Карлар яватын гына, күңелем сиңа ашкына. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Hey, hey, ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Ышып, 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 ышып килер икән яннарыма. Зур рәхмәт сезгә. Чынлап та бер уятып җибәрдегез һәм карларның явын әле күрмәгән кешеләр булса, миңа калса тәрәзәгә күзләрен салганнардыр. Һәм чынлап та әлеге җыр, менә ретро җырларның репертуарга керүе, яшьләрнең репертуарына керүе, ул җырларга тагын бер яңа сулыш. Җырларның тормышын тагын да озайту. Һәм менә шул кемдер бәлки әлеге җырны тыңлаганда бәлки яшьлегенә кайтып килә торгандыр, әйме? Сезне бит безне төрле тамашачы тыңлый, төрле буын тамашачысы тыңлый. Гаҗәеп матур килеш әле ул сезгә. Рәхмәт. Менә Айгөл, мин аны үзебезнең концертта да сөйләдем инде, монда да сөйләп узыйм инде. Ярар, концертка килгән тамашачы андый-мондый тыңласа, карабыз моны ишеттек дип әйтсә дә, Рөхсәт сөйлә. Мин аны менә ничектер программага хәзерләнеп йөргән чагында минем кыл башка бер әйбер килде. Менә яңа кием алабыз. Иске кием бар, шулай битиме? Менә миннән чагыштыра, менә җырларында шулай яңа җыр, иске җыр. Яңа җырны аласаң, алган вакытта ул мотор менә. Җибәрә автор җыр мотор, аны тыңлыйсың, ахыры мотор, шуннан үзең җырлап карый башлыйсың. Беренче вакытта ул менә яңа җырны җырлау шуның чаклы уңайсыз, чөнки җырны ничек җырларга икәнне белмисең. Ул менә син аны ничек җырласаң моторак яңгырарга тиеш икәнен белмисең. Әле ул ошамый башлый. Әле ул ошамый башлый. Шуннан аранжировкасы тегеләй итеп карыйсың, булай итеп карыйсың, име. Шуннан соң тамашачыга тәкъдим итәсең җырны. Әле ул тамашачының күңеленә барып җитсен өчен Болгар радиосыннан аны бик күп тапкыр тыңлатырга кирәк. Татарстан Яңа гасыр каналыннан аны бик күп тапкыр күрсәтергә кирәк. Менә еллар узгач кына, ким дигәндә 1-2 ел узгач кына ул халык күңеленә керергә мөмкин, име. Бар
Менә яңа киемдә шулай. Аны башта аласың, менә аяк киемне күз алдына китерегез. Ул башта мотор алганда, мотор кибеттән аласың. Шуннан киеп йөри башлыйсың, ул кыса башта. Шуннан аякны кыра. Ул җайсыз, уңайсыз бер ияләшеп киткәнче шуның чаклы күп вакыт узара кирәк. Бар менә рәхәт кием кия торган, менә гадәти көндәлек аяк кием. Менә бу свитер. Менә ул миңа шундый рәхәт. Мин кышның салкыннарның җитүен көтеп кенә торам бу кофтаны киеп алырга. Ул миңа шундый рәхәт. Минем аны саласым килми. Мин көн саен ки дисәләр, көн саен киеп йөрим. Менә кайчан алганны да хәтта искә төшә алмады ул фикерне. Ничә ел инде аңа. Һәм менә ул рәхәт, ул менә нәрсәнедер хәтерләтә, ул кайсыдыр вакыйганы искә төшерә. Һәм менә элеккеге җырларда шулай. Ул рәхәт, аны тыңларга рәхәт, ул ниндидер хатирәләрне яңарта, кайдадыр алып кайта. Мин әйтәм инде тамашачыларга да, сезнең яшьлектә калган җырны яңгыратабыз хәзер. Ул чыннан да яшьлектә калган бит инде. Хәзер ул менә яңа форматта башкарыла. Аның беренче яңгырашы яшьлектә калган. Менә ул яшьлектә калганны менә аның исен тыю бит инде ул җырның исен тыю шикелле була. Менә ул бер төрле әйтеп аңлата алмый торган рәхәтлек. Шуңа күрә без ул җырларны җырлаганда башка төрле бер төрле менә рәхәтлек кичерәбез. Елатасың, Рафил. Матур сөйлисең. Тыңлаучыларыбыз бик матур хәбәрләр юллыйлар. Рәхмәт сезгә бик зур. 8867 абоненты контакттан карый алмыйм ди. Ник карый алмыйсыз? Бар контактта бара, турдан туры трансляция карагыз, кирегез. Әгәр дә күрми калсагыз, иртәгә дә карап була, әйләндереп без аны элеп куябыз. Хәерле кичләр, Айгөл һәм кунаклар, Рафил һәм Илмира. Бик матур пар, җырлары мәгънәле, самими, сәхнә киемнәре бик матур. Үзләрен сәхнәдә бик итәгатьле тоталар, субханалла. Иҗат шишмәләре саекмасын, Оршадан Наилә исемле тыңлаучыбыз яза. Рәхмәт. Рафил плюс Илмира. Аларның кызы Хаят. Оештырдың, Айгөл. Рәхмәт, очрашуны ниһаят. Чияле тау буйларында йөриләр бүген икәү, картайгач көлербез диләр. Ул көннәрдә насыйп булсын, аларга булу дүртәү ди. Безнең тыңлаучыбыз язып җибәргән 0720 абоненты Гөлгенә Әюповна. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик батыр пар, Гөл шулай, моң чишмәгез саекмасын, молодцы ди. Раил исемле тыңлаучыбыз. Хәерле кич, Айгөл, хәерле кич кунакларыбыз. Яратам, сакланам, күз тимәсен. Безнең дә бер яшьлек хаятыбыз бар. Тигезлектә үсә күрсен кызыгыз, хаятыгыз. Ул бит сезнең киләчәккә ышаныч, өметегез, бәхетле булыгыз. Бик матур кич бүләк итүгезгә зур рәхмәт барыгызга да ди Зәйтүнә апа. Рәхмәт. Тагын бер шигырь әйтимме? Бик матур итеп язган. Зәңгәр күзле Илмираны Рафил дөрес сайлаган. Үзенең харизма белән сылу кызны яулаган. Икәү алар пар килгән. Моны Ходай да белгән. Ходай белеп бу икәүгә бәхет телеме телгән ди. Шул ук безнең Гөлгенә исемле тыңлаучыбыз. Бик матур язган. Бәхет телеме телгән. Менә сүз төзмәсе шундый матур яңгырый. Гаҗәеп, менә сокланып карыйлар, чынлап та инде безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз да, чөнки сездән җылылык биркелә, сездә ихласлык бар, сездәге энергетика. Шәхсән мин моны сезнең чыгышларыгызда гел күрәм һәм менә бу соңгы булган матур концертыгызда, соңгы дип әйтмик инде, ахыргысы, булган концертыгызда мин шул кадәр ял итеп кайттым. Беләсезме, беренчедән концертка баргач, кеше чынлап та тамашачы ял итәргә дип бара. Ләкин ялның төрлесе була. Барыбыз да белә бит, әйме? Мин гел сокланам Рафилнең әдәби матур сөйләменә, сөйли белүенә, телгә юкмый, әйме? Икегезнең сәхнәгә чыгып баскач, бер-берегезне аңлап, тулыландырып торуыгыз, чынлап та менә соклану уята. Һәм үзегез ничексең, канәгать калдыгызмы? Менә сез бит инде көндә концертлар белән йөри торган җырчылар исәбендә булмасагыз да, әмма барыбер юк-юкта чыгасыз концертларга. Менә бу Казан концерты нинди хисләр калдырды үзегездә? Шәхсән мин тамашачы буларак әйттем. Яхшы. Сөйлим, Айгөл, менә беләсеңме, теге Казан концерты алдыннан безгә әйтәләр инде, берничә авылда, районда куегыз программаны, теге Казан концертын әзерләнү процессы репетиционный диләр. Без менә 2нче ел рәттән бернинди репетициясыз Казанда концерт тәкъдим иттек. Аны менә бүген бер аранжировкалаучы дустымда кунакта булдым иртәнге якта. Ул да әйтә, бу ди менә инде ничә тапкыр куелган концертны Казанда уже финал концерты куйган сыман итеп куйдыгыз. Ул ничек ул шулай ди? Мин менә яшерен батырны түгел, гел әйтәм, без ул концертны тулысы белән бер тапкыр башыннан азагына чаклы да узмадык. Ул менә шундый экспромт концерт. Ул шаккатмалы. Ышанмыйм.
менә ничек бар шулай. Бәлки сахна артында ул булгандыр, ниндидер сез үзегез генә белә торган ниндидер моментлар, әйме кытыршылыкларсыз булмый инде. Сүздә тамашачы буларак мин бер генә минутта пауза ишетмәдем, бер генә ялгышу да күрмәдем. Ул булсын техник яктан, ул булсын менә сезнең яктан. Шуңа күрә монда инде менә барлык командага рәхмәт әйтәбез килә. Чыннан да алар бернинди пауза тудырмадылар. Менә мин сиңа шуны әйтәм, безнең менә тавыш операторыбыз белән дә бер тапкырда репетиция булмады, җырны ничә секундтан нинди сүздән кабызырга дигәннән. Мин бүген көндә шул концертның видеосын монтажлап утырам. Мин шаккатып утырам, нинди төгәллек белән ул кабызган андагы җырларны. Менә үзем дә ул мизгелләрне шаккатам. Гениаль шәхес. Руслан Галимуллин дигән дустыбыз безнең менә 6 ел бергә хәзер бер командада эшлибез. Рәхмәт аңа. Безнең бит әле хәтта концертта беренче тапкыр башкарылган җырларда булды. Менә бер дә моңа хәтта бер тапкырда тамашачы каршында чыгып җырламаган җырларында без җырладык. Шуңа күрә Казан концертыннан соң без бик канәгать калдык, чөнки программасы да бик үзебезгә рәхәт булды. Без тулысы белән үзебез эшләдек. Сценарийсында, режиссурасында барлык җырларны сайлау барысы да шәхсән Илмира белән икебез эшләп чыктык без аны. Һәм бу елгы программа ул менә безнеке. Анда менә узган елгы программа белән чагыштырганда, анда берникадәр режиссер кулы бар иде һәм ниндидер кысалар бар иде. Сүздә юк, анда без үзебез, ләкин кайсы бер кысалардан чыга алмадык без ул программада. Ну шулай язылганнан берничә дә булмый. Бу елгысын без эшләдек шундый итеп. Анда менә безнең өчен кысалар булмады, ул менә безнеке. Ул безнең һәм без анда яшәдек ул программада, ул тамашада. Без бик канәгать. Менә хәзер әйтегез инде алайса, режиссер белән эшләгән, мин инде монда ничектер чагыштырасын да килми. Режиссер белән эшләгән программа, әйме кайсысында эшләү уңайлырак. Анда бит инде билгеле сценарий буенча барасың, әйме бош ватасы юк. Ә монда барысы да синең җилкәңдә, барысы да син уеңда тотарга тиеш, монда компьютер эшләргә тиеш бит әле. Беләсеңме, тегесе белән эшләгәндә дә рәхәт яклары бар һәм кыен яклары бар. Бу очракта да теге режиссер белән генә рәхәт яки режиссер белән кызык түгел дигән фикерне яңгырату шулай ук дөрес түгел һәм үзебезгә генә рәхәт, үзебезгә генә җиңел булды дип әйтү шулай ук дөрес түгел. Режиссер булганда режиссер үз вазифасын үти, бу очракта аның вазифасын үзеңә алырга туры килә. Ләкин әйтергә кирәк шуны, мин инде үзем теге белемем буенча режиссер кеше түгел. Мин актерлык усталыгы буенча күбрәк укыдым, ләкин минем актерлык усталыгым буенча укытучым, устазым ул шәп режиссер иде һәм ул безгә режиссура серләрен дә төшендерде. Һәм шунлыктан менә миңа тулысы белән концерт программасын күрергә ул өйрәткәндер дип уйлыйм мин. Шәхсән инде ул бәлки нидер бирелгән сәләтнең дә бер өлешедер, ул ансыз гына да булмый торгандыр инде. Миңа менә бу елгы программа ничектер үземә теге якынрак булды барыбер да. Әйткәнемчә, ул менә рамкалар юк, кысалар юк. Тагын бер әйбергә игътибар иттем мин. Монда инде гел концерт сөйләшеп утыруына булмасын. Еллар узган саен барыбер сәхнәгә чыкканда син инде шомарасың, син инде сәхнәгә чыкканда үз өеңгә кергән кебек, үзеңә кайткан кебек кайтасың. Рафил гәрчә ул теге күп чыгыш ясаган, аны күбрәк күрәбез. Илмира, син барыбер үзегезнең концертларда, концертларда гына бит инде. Рафил әле барып мәҗлесләрдә дә күбрәк теге үзен чарлый. Мин беләсеңме нәрсәгә игътибар иттем? Син шундый иркен итеп һәм шундый тыныч итеп эшләдең, менә яшәдең сәхнәдә. Һәм дулкынлану һич кенә дә сизелмәде. Гәрчә элегрәк сизелгән булса да, әйме, син менә теге үсеш турында сөйлибез бит әле, әйме, менә монда чынлап та менә мин шуны күрдем. Һәм мин куанып утырдым. Үзеңә ничек булды? Ой, мин аны сөйләсәм, менә минем өчен Айгөл ул шундый, менә әйтәләр бит, выход из зоны комфорта дип әйме. Менә бу елгы концертта мин аны 100% тойдым үземдә. Аны мин генә беләм, аны мин беләм дә Рафил белә. Чөнки мин сәхнәдә сөйләп өйрәнгән артист түгел. Мин гомумән чыгышлар ясаганда мин сөйләмим. Менә бар минем ниндидер шундый, белмим, зажиммы инде ул, мин аны. Ниндидер бер каршылык. Әйе. Менә шундый мин. Менә минем табигатым шундый. Мин сөйли алмыйм сәхнәдә, әйме? Һәм менә бу концертта минем үземнең теләгем булды шундый. Минем әйтәм монолог сөйлисем килә. Һәм яшел күлмәк белән сөйләгәндә, әйме? Әйе. Һәм менә тамашачылар тарафыннан да концерт үткәч, мин шул хәтле күп отзывлар яздылар миңа, әйме?
теге без көтмәгән идек. Син шулай сөйли беләсең икән. Без шаккаттык. Син бит гомумән башка яктан ачылдың дип язган кешеләр бик күп булды. Шуңа күрә белмим, менә минем үземә әйтәм бит, нык выход из зоны комфорта булды бу, ләкин мин нык канәгать калдым. Мин үзем генә беләм, ничек мин аны әзерләнгәнемне. Мин әйме сәхнәгә чыгар алдыннан, ул монолог алдыннан мин әйтәм, зинһар, мин шул хәтле сорадым, сүзләрен генә онытмасам ярар иде, онытмасам гына ярар иде дип, әйме, шул хәтле борчылдым. Анда оныта торган түгел иде. Анда бит синең тормыш, анда синең хисләр, анда синең эмоциялар. Һәм чынлап та син аны менә үзең, ул синеке, ул кеше язган текст түгел, ул үзеңнеке. Шуңа күрә җылы да булды, ул тамашачы тарафыннан да шулай кабул ителде. Һәм чираттагы җырыгызны да безнең тамашачылар шулай кабул итәр дип уйлыйм, мотор итеп. Нәрсәне җырлый икән? Менә ретро җырлар исәбен дәвам итик әле. Безнең чиратта ник соңладың дигән җыр тора дип беләм. Менә быелгы программа өчен без аны махсус яңарттык. Сарапа Садыкова мөрәҗәгать итәсе килде. Сарапаның җырлары бик мотор, Илсәр Ганиев сүзләренә иҗат иткән ник соңладың җыры. Әлбәттә, ул ничектер менә теге дуэт буларак җырлаганда ниндидер каршылыклы темага җырлыйсы килми бит инде. Без бит инде менә репертуарны карыйбыз икән, анда инде безнең матур мәхәббәт турында җырлана. Ниндидер киеренкелек юк, ниндидер каршылык юк. Менә бу җыр безнең гаиләгә кагылышы түгел, ләкин менә бар бит шундый парларда дигән фикерне алга сөреп җырланды концертта да, һәм без аны репертуарда да алдык. Ничектер безгә килеште шикелле. Әйдә, тыңлыйк. Ник соңладың? Рәхмәт итегез. Bir sandığa sayırıy, dostqa dinlep yolğuz yürekni. Niye sınlap biledin, asıl kışım minim, dolu tınlatıp mıngsı yürekni. Niye sınlap biledin, asıl kışım minim, dolu tınlatıp mıngsı yürekni. Sultanın arında yol idin bitniye gilmedin. Sımlasak da şuymaz yürekkeğim seni, sarılıp kına güdgen dinlerim. Sımlasak da şuymaz yürekkeğim seni,
Ай, рахмат, бек зор. Эльмира Гөлфанова, Рафил Жәләлиев, студиябызның кунаклары, біз турдан тур эфирда эшлибез. Рахмат безнең белән булганыгыз өчен, тыңлаучыларыбызга, менә шушындый мотор фикерләрен язганнар өчен дә рәхмәтләрне җиткерәбез. Менә ретро дибез, әйме, мотор җырлар дибез. Мин инде бу очракта классика. Һәм классикага әйләнә, әлеге җырларны без классик җырлар дип кабул итәбез. Шәхсән мин үземне классик алып баручы дип саныйм. Һәм төрле алып баручылар бар, җырчылар да бар. Менә мәсәлән, сезне дә классик менә чыгасыз, сез бик матур итеп сөйлисез, үзегезне бик тәртипле, итагатьле тотасыз, әйме, сәхнәдә дә, кеше янында да телегез чорланган әдәби тел, ниндидер паразит сүзләр дә юк, русчада сөйләмисез, сез артыгын узынмыйсыз да, замана трендларыннан артта калмыйм, популяр булам, трендта булам дип, мөгездә чыгару дигән әйбер юк. Сез классик җырчылар. Шәхсән мин бик кабул итәм, бик яратам бу алымны, чөнки ни генә дисәк тә, классик шалбар бер кайчан да, классик күлмәк бер кайчан да модадан чыкмый ул. Бер кайчан да чыкмый. Шуңа күрә гел менә сезгә карата булган фикерләрен җиткереп торачаклар һәм мин моны сезнең чыгышларыгызда гел күрәм. Менә мәсәлән, концерт программасын төзегәндә, әйме, шул ук моментта юмор да бар. Әйтик, ул Болгар радиосы концертларында да шулай, ләкин ул шул ук вакытта классик. Билдән түбән әйбер юк дип әйтик. Әйме, менә төрлесе бар бит инде хәзерге концертларның. Мин теге берсен алып берсен салмыйм, әйме, кемгә нәрсә ошый, сүз дә юк. Күрәм, сезнең күңелегезгә чынлап та классика якын. Һәм бу куркмыйсызмы сез, менә мәсәлән, гел классик кына булып торып, безне карамаслар, безне тыңламаслар, без ничектер яшьләр бар бит әле, әйме, яшьләрне дә үзебезгә тартырга кирәк бит. Куркмыйсызмы? Юктыр, Айгөл, курыкмыйбыздыр. Теге Менә хәзер без курыкмыйбыздыр дигән ничектер. Юк, мин куркырга кирәк дип әйтмим, куркырга кирәк тә түгел. Беләсеңме, менә рус эстрадасындагы бер артистны ярата идем мин. Юрий Шатунов. Мин аның концертында да булып өлгердем. Хәлә җифтемә бик зур рәхмәтләрне җиткерәм. Туган көнимә ул билет алып биргән иде. Мин Эльмира аптырап карап утыр. Исенә төшереп. Мин аның шәхси концертында булдым монда, Казан шәһәрендә. Һәм мин аның концерты белән генә түгел, гомумән биографиясе, тормыш юллары белән дә кызыксынам, күп укыдым, аның турында күп язмалар карадым, һәм аның интервьюларын карап утырдым инде. Шатунов әйтә, миңа берсендә яшьләр ди мөрәҗәгать итә ди. Теге цитата белән әйтәм инде. Русча: "Чувак, да ты не в тренде", дип әйтәләр миңа ди. Мин әйттем ди: "Ребят, я не в тренде, но я в истории". Тренд ул бүген бар, иртәгә юк, ләкин син тарихта үзеңнең изеңне калдыра алсаң, менә монысы күпкә кадерлерәктер. Чөнки менә бу ретро җырларны башкару да, аны бит инде электә җырлаганнар. Беренче башкаручылар булган, аннан соң да җырлаган буын бар. Менә безгә хәтле килгән буын дип әйтик. Мәсәлән, Илһам абый җырлаган кайчандыр, шуннан соң аны менә Рөстәм абый Закиров җырлаган. Хәзер менә әйтик, ниндидер җырны без җырлыйбыз. Менә ул яшәгән бит ул җыр. Безнең буынга нишләп әле ул безнең буыннан соң да яшәмәскә тиеш? Ул яшәмәячәк, әгәр дә аны без җырламасак. Шуңа күрә менә бу чылбырны үзмичә алып барган очракта ник әле ул булмаска тиеш дип әйтәсем килә. Тренд, ул бит менә ул вакытта да тренд булмаган түгел, ул вакытта да күп җырлар иҗат ителгән. Ләкин аның менә асыллары гына сакланып калган бүгенге көндә. Без дә шушыны эзлибез. Менә бүген эстрада җырлары арасында бөтенесе дә үк сыйфатлы дип әйтеп бетереп булмый, бөтенесе дә начар дип тә булмый. Бар шуның арасында җырлар, ул әле берничә буын дәвам итәчәк. Ул берничә буынны куандырачак, берничә буынны үзенең дулкынында тирбәтәчәк дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә безнең менә эшебез һәм максатыбыз шул, шушы ретро җырлар, элеккеге җырлар, классик җырлар буынын, чылбырын үзмичә, менә шушы трендта булган җырлар арасыннан матурларын гына сайлап алып, алдагы буынга тапшыру. Менә шушы максатны куеп алга таба барабыз. Һәм шуңа күрә, әлбәттә, һәр буынның үз вакыты, үз чоры. Аны син көчләп тага алмыйсың алдагы буынга. Тыңлыйсы кеше табыла.
Аны тыңлыйсы килмәгәнгә, мәсәлән, мин карыйсы килмәгән, тыңлыйсы килмәгән әйберне мин тыңламыйм. Аны миңа ничек кенә пропаганда рәвешенә ничек кенә тәкъдим итмәсеннәр, ул миңа ошамый икән, мин тыңламыйм. Ләкин менә шул ук Шатуновның менә ул ничәнче елдагы җырлар, ул минем күңел кылларын тирбәтә, ул миңа ошый. Мин аны тыңлаячакмын. Мин менә шулай җавап бирәм. Гаҗәеп, шулкадәр зирәклек белән җавап бирдең. Рәхмәт. Һәм мин башкача җавап та көтмәгән идем. Рәхмәт бик зур. Һәм безнең тыңлаучыларыбыздан килгән хәбәр: бу гүзәл гаиләгә миннән зур сәлам. Минем иң яраткан иҗади парым. Киләчәктә дә иҗади уңышлар телим. Радик Әхмәт Калямов дигән тыңлаучыбыз. Бу безнең аранжировкачы, Башкортстан Агыйдел шәһәрендә яшәп иҗат итә. Без аның белән бик матур җырлар иҗат иттек. Менә син яраткан Йолдызлы сөюм җырының да аранжировкасын ул эшләде. Радик дустым, сәлам сиңа, гаиләңә күп сәлам. Без сине нык хөрмәт итәбез. Бик зур рәхмәт үзеңә. Зур рәхмәт. Һәм менә бит, менә халык геройларын белергә тиеш, юкка гына әйтмиләр бит. Һәм менә җырларга килгәндә, бүгенге көндә билгеле җырлар күп, әйме? Бик күп җырлар. Чынлап та күп, ләкин булырга тиештер дә инде ул. Сез ничек уйлыйсыз? Аның күп булуы хәерлеме? Күп булуы хәерле, чөнки сайлау мөмкинлеге бар. Күп булгач тәме бетә аның? Юк, сүздә юк. Ул булсын, ләкин аннан сайлап алып була. Әйтәм бит, ул электә булган. Ул бөтен җырларда узмый бу әйберне. Менә болында бит чәчәкләр күп. Болында төрле сөннән чәчәкләр бар. Анда тигәнәк тә бар, анда шайтан таягы да бар. Ләкин кемгәдер шайтан таягы кирәк үз вакытында. Ләкин күпчелек бит ромашканы яратабыз. Менә нәкъ шуның шикелле бу очракта да теге менә эстрадада да күп артистлар дибез. Булсыннар, һәрберсенең үз юлы, һәрберсенең үз тамашачысы була. Тамашачысы булмый икән, ул төшеп кала. Бар бит инде андый җырчыларда. Күпмедер вакыт сәхнәдә эшләгән һәм бүгенге көндә эшләмәгән шундыйлар да бар. Шуңа күрә бу очракта булырга тиештер. Ул ниндидер бер төрле сәламәт конкуренцияны барлыкка китерә шикелле миңа. Менә башкалар тыңлыйсың бит инде, о, кара нинди матур җыр эшләгән. Безгә дә менә шундыйрак матур җыр. Теге аңа якынрак, аңа ошатыбрак дип әйтик инде, якынрак кара, менә нинди тема тапкан бит. Ох, менә шундый ниндидер тема табарга кирәк. Ул бит кызыктыну. Менә безгә авторлар җырлар җибәрәләр, әйме? Мин аны гел шундый кызык ул миңа. Күпчелек Рафилга җибәрәләр инде. Рафилга җибәрәләр дә һәм biz аны икәүләшеп тыңлыйбыз. Безгә гадәттә җибәрәләр шул бер үк авторларны, менә кем белән без эшләп өйрәнгән гадәттә, шулар җибәрәләр, әйме? Аларның шул теге стильләре дә охшаш, ниндидер тематикалары да шул охшаш. Рафилга бөтен җырда ошый. Ул менә әйме аңа көн сайын җыр җибәрсәләр, ул бөтенесендә көн сайын алырга китерәм, беләсеңме? О, бу миңа ошый. Менә шулап ташлай. Тыңлале, каранди матур, мәйтәм туктале. Тукта, безнең алынган җырлар бар. Әйдә мәйтәм шуларны эшлик әле. Менә теге ул якка теге ничектер хыялый кеше ул. Мин теге реалистрак ул якка, мин мәйтәм тукта. Мин бөтен җырында җырлар идем. Менә шаган бөтен җырны җырлар идем. Бераз гына ошамаган җирдә булса, менә аны бит менә байтырып җырлап була ди. Ул плюс ягын күрәнең әйме? Әйдә менә байтыр, әйдә җырлап карыйк әле. Тукта, мин моны уйлыйм әле. Бер атна тыңлый, ике атна тың, барбер алып куя ул аны. Мин белмичә дә калам кайберләрен, беләсеңме? Җырлар күп дидек бит, әйме? Болгар радиосында җыр бер кайчан да күп булмый. Менә сәгать буе җырласак та, әйме, бер кайчан да күп булмый. Шуңа күрә әйдәгез әле алып килгән матур күчтәнәчләрегезне ишеттерик. Ике җырны. Әйдә булай, менә шушы ретро дулкынны дәвам итеп, бу блокны тәмам итәрбез ретро җырлар белән. Ну, менә бер уйлаганда ретро җыр дип та кабул итәргә була, ләкин әле бу җыр бүгенге көндә башкарылган җыр дип әйтергә кирәк. Без бу җырны ишеттек тә бик ошаттык, һәм җырлыйсы килә. Менә җырлыйсы килә. Мин әйтәм шундый җыр бар. Ләкин бер каршылык бар. Бу җырның башкаручысы бүгенге көндә дә бу җырны җырлый. Бу Салават абый түгел, алдан әйтәм. Теге Салават абый ишарагында ул башка төрле. Әле ул анда нормаль. Ул Салават абый ишарагында башка төрле, чөнки ул безнең остазыбыз, анда безнең бернинди каршылыклар юк. Закир абый Шахбан үзенчәлекле җырчы бит инде. Шуннан сорарга ничектер бераз җыр ошый. Бардык та инде Закир абый шундый җыр бар. Сезнең репертуарда зинхар бу җырны җырларга безгә рөхсәт бирә алмассың микән? Безнең Айгөл белән сәхнәдә тапшыруына да барасы бар. Зинхар, мен әйтәм.
Авыз ачып тыңлап отырам бит әле. Ышанып. Юк, чынлыкта да Закир абыйдан сорадык. Сездә юк, Закир абый шулай, сез беренче башкаручысы, бу җыр безгә бик ошый. Һәм Закир абыйның бу очракта позициясе шуның чаклы минем күңелемгә нык ятты. Рафилди, сез бик матур пар, сез бик матур башкарачаксыз бу җырны, сез бу җырга башка төрле сулыш өрәчәксез. Ул бик матур килеп чыгачак, мин ышанам. Матур җыр ул халык күңелендә яшәргә тиеш. Сез аны бик матур итеп башкарыгыз, ләкин бер шартым бар ди. Мен әйтәм нинди шарт. Бу җырның авторларын һәм беренче башкаручысын әйтеп җырласагыз, бик рәхмәтле булыр идек диде. Шуңа күрә без аны гилдә әйтәбез. Һәр вакытта да Лейна Ильясова сүзләренә Ганс Сайфуллинның иҗатындагы иң матур җырларының берсе Закир абый Шахбанның кулларына килеп эләккән, һәм ул бүген бездә, безнең репертуарда, без аны тамашачыларга тәкъдим итәбез. Без бик рәхәтләнеп тыңлыйбыз, рәхим итегез. Тау юлларынан, ярсып чаба атларым, Берүк миңа сүз катмагыз, уйга баткан шакларым. Берүк миңа сүз катмагыз, уйга баткан шакларым. Şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu mehebet nikler vallahi dillerde sadaştıra, bu mehebet nikler vallahi dillerde sadaştıra. Şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu mehebet nikler vallahi dillerde sadaştıra, bu mehebet nikler vallahi dillerde sadaştıra. Kamaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra. Şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra. Şiyelerin, şilek şiyarlık, Olu aygaş kilidi bulur, yaşaktağı yülerlik, Olu aygaş kilidi bulur, yaşaktağı yülerlik, Şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra, bu mehebetlikler vallahi dillerde sadaştıra.
Рәхмәт барлык тамашачыларга, рәхмәт радио тыңлаучыларга, рәхмәт Айгөл сиңа, рәхмәт Сәхнәдәшкә, рәхмәт Болгар радиосына. Рәхмәтле булып яшик һәр вакытта да. Әйтергә җиңел, авыр да түгел, канатлар куя, күңелгә рәхәт, бәладән саклый, усалдан яклый, йөрәктән чыккан барыбер рәхмәт, рәхмәтле булып, бәхеткә тулы, яшәргә язсын безгә дөньяда, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана, рәхмәтле булып, бәхеткә тулы, яшәргә язсын безгә дөньяда, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана. Вадидә үзе, шул рәхмәт сүзе, аны әйткәндә бары да үзгәрә. Тормышның яме, яшәүнең тәме, яратып әйткән җылы сүзләрдә рәхмәтле булып, бәхеткә тулы, яшәргә язсын безгә дөньяда, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана. Үзен әйтсәм дә, кабул итсәм дә, аның көчләре бик тә сизелә. Бурандай дулап, шатлыкка урап, рәхмәтләр ява, баскан эземә, рәхмәтле булып, бәхеткә тулы, яшәргә язсын безгә дөньяда, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана, рәхмәтле булып, бәхеткә тулы, яшәргә язсын безгә дөньяда, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана, әйтәм шәлләми, түгел әлләни, рәхмәт сүзеннән җаннар куана, рәхмәт сүзеннән җаннар куана. Әлбәттә инде җавап итеп рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Бүгенге тапшыруга чакыргач та инде йөгереп киләсез. Зур рәхмәт сезгә. Болгар радиосы белән менә бу үзара хезмәттәшлек, дуслык шулкадәр нык, шулкадәр рәхәт, беләсезме, ул сизелә. 40 якка ярылып ятса да, Болгар радиосы дигәндә Рафил син һәр чакта да, Илмир син һәр чакта да. Табабыз җаен дип әйткән сүзегез шулкадәр яңа дәва рәхәт. Һәм тыңлаучыларыбызга да әлеге минутларга кадәр Болгар радиосын тыңлап, үзләренең фикерләрен язып җибәргән тыңлаучыларыбызга да рәхмәтләрне җиткерәбез. Кайбер сораулар бәлки күренми дә калгандыр, бәлки ишетелми, әйтелми дә калгандыр. Аларга Рафил үзе социаль челтәрендә, Илмир социаль челтәрләрдә җавап бирерсез. Ялгышмаса менә Орча якларыннан, Тылсым рестораныннан Айрат Нуръязянов сәлам шулай ук юллады. Инде күрми калганнар булса гафу итәрсез. Бүгенгә һәр вакытыгача мин сезгә иҗади уңышлар теләп, һәм киләсе очрашларга кадәр дип сау булашам. Рәхмәт, Рәхмәт, менә рәхмәт сүзен әйтеп торасы килә мондай мезгилдә. Рәхмәт, кабаттан да кабатланабыз барлык тамашачыларга. Безнең иҗатыбыз белән кызыксынган, безнең җырларны тыңлаган, безне яраткан тамашачыларга, шул исәптән Болгар радиосы Сәхнәдәш тапшыруның тогры тамашачыларына да бик зур рәхмәт. Менә бер рәхмәт 1000 бәладән коткара дигән сүз бар. Шулай бит, шуңа күрә рәхмәт әйтергә бер чакта да авырсынмый. Рәхмәт әйткәндә күңелгә рәхәт булып китә. Шуннан да рәхмәтле булып яшик һәр вакытта да бер-беребезгә. Алдагы елларда да матур хезмәттәшлек булсын. Бүгенгә шулай ук сау булышабыз. Сезнең белән исән сау булыгыз, авырмагыз, ширләмәгез. Рәхмәт ясын, сау булыгыз. Сау булашабыз һәр вакытыгыча. Сәхнәдәш тапшыру мин Айгөл Хәйруллина алып бардым. Киләсе атна дүшәмбе кичендә кабат очрашырбыз. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен.